Исәнмесез, монда бушмы? Исәнмесез, әйе буш, утырыгыз. Таныш булыйк, минем исемем Алия. Мин Җәмилә. Сез кая барасыз? Мин Арчага кунакка кайтам. Ә сез? Мин әнием янына кайтам, Алабугага. Күптәннән кайтканым юк. Сагынгансыздыр инде. Әлбәттә, бик сагындым. Поездым гына соңга кала. Минеке дә әле күренми. Тизрәк кайтып җитәсе килә. Сез поездда йөрергә яратасызмы? Әйе, мин гомумән транспортта йөрергә яратам. Әмма эшем күп булу сәбәпле сирәк йөрергә туры килә. Минем поезд килеп җитте. Сау булыгыз, Җәмилә. Минеке әле 1 сәгатьтән генә китә. Хәерле юл сезгә. Рәхмәт, сезгә дә хәерле юл.